3-нче тапкыр үткәрәбез. Әйтеп китәргә кирәк, нигә актив әйтәбез? Беренчедән, менә безнең эшмәкәрләр Фәрит әфәндимендә утыра, безнең Фәнил Галимов һәм инициатив группалар төркемнәр 3-4 ел элек Конгресста бер форум вакытында эшмәкәрләрендә тәкъдим ителәр үткәрергә Сабантуй 2 зур елга, анда безнең инде Себер ханлыгының, Казан ханлыгының, Ноғай Урдасының беренчедән чикләре булган, безне берләштерү урын, икенчедән бу ак буенда һәр вакыт безнең татар халкының мәдәнияте тупланган. Һәм без һәр вакыт татарлар шунда үзебезнең азатлык һәм бәйсезлек өчен көрәшкән, без батыршалар, Пугачев вакыты һәм башка. Шуннан соң монда төрле төркемнәр, Казан татарлары, Ноғай татарлары, Себер татарлары һәм Казакстанда булган ноғайлар Төньяк Ноғайды. Без һәр вакыт хәрәкәткә, этногенезга кирип барабыз, берләшеп бер милләтнең формалашы булган. Шул монсы тарихи моментларны әйткәндә, хәзергә караганда Төньяк Көнбатыш Казакстанда яшәүче казаклар дип әйтәмелек Ноғай тамырларының Көньяк һәм Көнчыгыш, Көнбатыш Башкортстан халкы, татарлар һәм башкортлар һәм безнең Көнчыгышта яшәүче татарлар, алар дөресен әйткәндә бер халык. Biz аны төрле вакытта чикләрне бүлеп, төрле милләткә әйләндереп, төрле халыкка, бер халык, бер телдә сөйләп, бер гореф-гадәтләр. Шуннан соң әйтеп китәргә, Көнчыгыш Татарстан безнең иң байлы урыннар, анда нефть табыла, безнең анда дәрәҗәле кешеләр туып үскән. Шуның өчен без анда ул эшне эшләп алып бардык һәм күп еллар инде археологик эшләр алып барак, бер татар авыллар тарихы, хәзерге Татарстан безнең бөтен дөнья татар конгрессының карамагында без бик матур итеп кенә төбәкчеләрнең форумнарын үткәреп һәм төбәкчеләрнең оешмаларын төзедек. Эш бик яхшы гына бара. Шактый гына зур китаплар яза, безнең китапларны галимнәр генә язмый, төбәкчеләр яза, бизнесменнар яза, тарих кызыксынучылар, даже хәрбиләр пенсияга киткән халык, алар да китап яза башладылар. Көндә телефоннар шалтыратып әйтәләр, без моны бу китапны язып, бу китапны чыгардык. Көненә 1-2 китап чыгып торыр дип әйтергә була. Кичкенә генә булса, зур булса да. Шуннан соң әйтеп китәргә, соңгы елларда без эшләгәндә bu Сабантуйны төзек башлагач, беренче төмәнәктә Фәнил Галимовның инициативасында Фәрит әфәнделәр яхшырак сөйләр, күбрәк монда әйтеп китәргә кирәк, Фәнил Галимовның инициативасын Башкортстанда үткәргәндә, ләкин ул Сабантуй беренче булды, күп анда проблемалар да булды, ләкин ул Сабантуй бик матур үтте, бөтен районнардан вәкилләр килде, Оренбург өлкәсеннән, Татарстан һәм Башкортстанның ак буендагы район вәкилләре булды, катнаштылар, бик матур булды. Sonları türlü buldu, qaysı rayonlardan 40-50-100 kişi, qaysılarından 2-3 kişi, lakin her rayonun kişiler buldu. Bu bulayına tügül çünkü ök boyundağı rayonlar tarihine, Оренбург ülkesinde olanda bizim anda İşmalı Tatarlar, Forgalı, başka yerler, Başkırtsan'da bir katı, İliş, Bögülme, Bölgebeysen başka Tatarstan'ın alganda azına Şahil, Tazı, Aktanış, Sarman, başka teritoriyalarını alganda biz bir tarihi urunlar, bir güçlü urunlar. Şunun için bunda işlev, fen işlerini alıp var, bunda işini uyuşturur, bizim Tatar bilimleri, Sabantıyla ülkeleri o dönüştü bileyim. Şunun için bana Baltar, biz birinci takımın 7. yılda geldik. Toymazlarında tümenekte bik maturuna elbette. İkincisi Oznakay'ın yetekçisi Maşin Zufar Çam'ın komandası birleştirip bizim Tatarstan'ı yukarı dereceye koyardı. Birincisi Sabantuy'da etip giderek Tatarstan'ın vekili bulup bizim vice-premier Engel Narod Şubat'ta üzerinde vardı. O anın dereceni koyardı. İkincisindeydi bütün yetekçiler Vasıl Gayet Şahraziyev hem başka yetekçilerle katlaştı. Şundan sonra indi estafetini topşırdılar. Aytıp giderek Oznakay'da bulganda biz yoma tradisiya kırtıp jiberdik. Bir ay yoldan Samantoy uyunda buldu. Biz konferensiya o'tkazdik. Kişi hem tabiat boyunda tarix hem bugungi kun. Человек и природа, бассейн реки Ик, история современности Туданы, Ознакайда ham 2 kitap çıkardık. Maturifikini halklar türlü regionlardan, Rusya'dan, Orta Asya'dan, Moldaviya'dan, Ukrayna'dan kildiler, hem Rusya'nın tübeklerinden hem Tatarstan'ın ağır şehirlerinden. Bu birinci konferensiya buldu. Şunun için bu tradisiyanın Sabantuy'un Oznakay'dan Topşırga, Aktanışqa aşanıp çünkü Tatar'ın güçlü rayonu, işlevçi rayonu, Engin Avkış dereceli bizden zor yetekçi. Bu rayonga qaytqaç, indi işini yamadan ko'tardi. Bulturmana Fərid Əfəndi bilan biz barıb qaytib Garmunlar festivalına, Dikmaturuna bugün ham boshqalar Engin Avkış etdi. Biz konferensiyani o'tkazamiz Sabantoy bilan birga.
аны алдан үткәрмейс. Менә бер якын көннәр. Мәсәлән, biz indi хәл сөйләштек, әзерлеу бара, оештыру комитетлары җыелды беренче этапта, районнарны җыйдылар. Минем коллегалар әйтерләр моның турында. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк, бу конференция турында без сөйләштек һәм 14-15-ндә июньнең без үткәрәбез конференция. Буе тарихы буенча человеки труда в осенней реке и историческом развитии нокта Актаныш регион проблем истории и культуры. Бу конференцияның нәрсәсе баштан караганда аерылып торады әйтергә була. Бу беренчедән бу конференцияның Татарстанның 100 еллыгына багышланган юбилей булачак бер елын. Актаныш районы бер елдан үткәрә 90 еллыгын, анында без искә алдык. Шуннан бу елында 75 ел була. Безнең җәлилчеләрнең һәм җәлилнең батырлыгы беренче әйтергә кирәк, Муса Җәлилне без бөтен дөнья белә беренче Ленин премиясының лауреат һәм Совет Союзы герое. Бер кешедә бер юлы. Андый нәрсә бездә мин күп белмим андый нәрсә. Муса Җәлилгә багышланган һәм аның иптәшләреннән. Шуннан соң без инде 75 еллык бөек Ватан сугышының бу бер елдан үткәрергә әзерләнеп бара. Һәм быел без бу конференцияны багышладык. Беренчедән Ризаетдин Фәхретдиновның 160 еллыгын бөек мөфти дин әһеле фән бөек тарихчы дип әйтергә була, мәгърифәтче һәм башка. И безнең Мәскәүдә яшәүче һәр бездә инде 15 елда китте. Газиз Губайдуллинның оныгы Эдуард Салманович Кульпин Губайдуллинда бик күп Татарстанга файда килгән алтынлыкта татар тарихы, татарлар буенча китап язган кешене искә алырга уйладык һәм без аны җыентыкта әзерлибез. Шуннан соң менә бу конференцияны әйткәндә Актанышта үткәргән беренчедән Энгель Наушның тәкъдиме буенча без менә 7-сендә Чишмә һәм Миннәр авылында бик матур итеп кечкенә генә булса беренче тапкыр конференция башлап җибәргәндә 20-гә якын докладчиклар тема битлек программа әзерләнде. Без анда сәгать 10:30-да барып җитәбез һәм матур итеп бу конференция. Анда авылның тарихы, ике авылның беренчедән бу Чишмә авылы, бу Миннәр авылы һәм күрше авыллар юкка чыккан, мәсәлән, Мәчет авылын аратлы югалган бу районда һәм башка авылларга багышланган. Шуннан Сөн буенда булган татар авыллары һәм башка милләт авыллары, сәүдә, бизнес темалары татарларның төрле темаларның безнең Чаллыдан киләләр, төбәкчеләр, Минзәлә районыннан, Әлмәттән, Азнакайдан, Актаныштан күп халык мөмкин булса Башкортстаннан килергә тиеш көтеп тораларында. Менә Фәнил Галимов үзе килеп китәм дип әйтте. Бу конференциянең беренче булып безнең репетиция һәм безнең конференциянең бөтен Россия күләмендә үткәрә торган 14-нче конференция беренче секциясе дип әйтергә була. Монысы бу. Шуннан конференциянең инде без Ләйсән ханым әйтер әле, монда Актанышлар бик матур итеп тырышып, алар әзерләнәләр. Беренчедән без 14-ндә анда Актанышка 2-ләрдә эшләргә килеп җитсәк, Алла бирсә, Казаннан махсус автобус бара, анда язылган кешеләр белән. Без инде сәгать 2-дән соң анда урнашкач, 4-ләргә кадәр барып кайтабыз. Аларның төбәк музеен өйрәнеп танышып, татар гимназиясе бик көчле, башка бүләк лагерена мөмкин булса һәм башка мәктәпләргә. Шуннан соң алар Актанышта безгә тәкъдим иттеләр. Сәгать 6-да Агыйделдә паромда йөреп карап чыгарга һәм аларның артистлар белән таныштырырга һәм кичкенә очрашу оештыру комитеты белән һәм дуалар белән. Шуннан соң икенче каналга берсә, без дәрәҗәне бераз үзгәртергә булдык. Башка конференцияларда секцияларны алдан башларга. Чөнки пленарный заседание соң безнең секциялар өлгереп булмый шулай. Шуның өчен иртән секцияларны үткәрәбез, 3 сәгать ярым. Шуннан секцияларны тәмамлагач, һәр кеше тәкъдимнәрен иткәч һәм biz әзерләнеп, обедтан соң матур итеп пленар утырышта. Пленар утырышта Алла бирсә безнең мөмкин Казаннан җитәкчеләр дә килер, кунаклар килә, бик күп Уфадан, Башкортстаннан галимнәр, Татарстаннан да бар, ләкин бу тапкыр безнең Болгар форумы булгач, дин әһелләре күп кеше киләлми Казаннан, ләкин Казаннан һәм Татарстан районнарыннан 100-гә якын кеше булачак дип уйлыйм. Һәм Башкортстаннан, Оренбургтан бу тапкыр зур делегация 12 кеше яздылар. Магнитогорскидан, Омскидан, Волгоградтан һәм башка төбәкләрдән кешеләр килергә тырышалар, киләчәкләр. Без инде җыентыклыйдык, анда 100-гә якын мәкалә, анда ул мәкаләләрдә төрле өлкәләрдән, мәсәлән, Хакасиядан, Туркменистаннан, башка дәүләтләрдән һәм Россия һәм Татарстан төбәгеннән. Икенче көн инде Сабантуй була, Алла бирсә. Шуның өчен мин бу конференцияның үткәрү бик зур
кирәге дип уйлыйбыз, бу традиция алда булачак. Менә әле күптән түгел мен Шалтыратта Мөслим районында үзе хәл фикере бар, бу конференция үткәрергә мизелеләр уйлыйлар. Вознахилар быел сентябрь айында чатыр тавының елын быел үткәрергә. Алар да конференция үткәрергә уйлыйлар. Шуның өчен сорауларыгызга мен тырышырмын сезгә җавап бирергә. Менә кыскача гына әйтеп бирдем. Алла бирсә, без Сабантуйны үткәрәбез һәм Вознахайда без конференция үткәрәбез дип уйлыйм. Актанышта. Актанышта быйыл. Инде ыкбуй авыллар Сабантуй турында Фәрит әфәнде, бәлки сез әйтерсез. Менә бу чыннан да традициягә керде, быел 3нче тапкыр үткәрелә. Бу инициатива чыннан да куәтле инициатива булып чыкты дип әйтә аласызмы бүгенге көндә? Һәм аның менә әһәмияте нәрсәдә? Юк, басылган иде инде ул. Яңадан басыгыз. Тагын бер басыгыз. Кызыл ян. Кызыл янда, Вот оставьте вот Все нормально. Татар халкында әйтем бар. Жан тартмаса, кан тартады, кан тартмаса, жан тартады. Икесе дә бергә тартмаса, җир су тартады. Тагы бер әйтем бар. Татар халкында. Су сиңа ярмаса, син суга яр. Бүгенге көндә Россиядәге татар авылларын саклап калу темасы иң актуаль проблемаларның берсе. Без аларны 4,5 якын дибез. Россиядә күпләп авыллар юкка чыга. Һәм картаның юкка чыгу картасын карасаң, су буендагы авыллар күбрәк саклана. Чөнки бу авылларның тарихы бик борынгы. Dünya Tatar Kongresi karşında Tatar avulları tarixin, Tibet tarixin öyrənu cəmiyyəti barıqqa kelu, yuqqağına kelu. Elekiki tarixin bilən kişigine kiləşəgin uyuşturalı. Şuna görə ıq boyu Tatar avulları Sabantuyunun uzuvu o tabii görünüş. Tatar dünyası için. Bugün köndə Aq yılğası Orenburg ülkəsi, Başkırstan Respublikası, Tataristan Respublikaları arqılı uzaq həm 14 rayonuna öz tirəsinə toplu. Mənə şuşu avullarda bizning tarixçilarımız da var, işməkarlarımız da var, alimlərimiz də var, özüşən sənət bilgiçlər də var. Onların barısındağın birgə toplav proyekti. Aktanış rayonuna hem onun administrasyon zordan rəhmət edirgə kirək. O unikal rayon Tatar dünyası için. Hem ıq boyu Tatar avulları Sabantoyu o özünə görə bir aktanış modelidir. Çünkü Tatarlığımızı saklauda Aktanış rayonu gibi, Müslim rayonu gibi, Sarman rayonu gibi hem başka şuşu kamu arayağına urnaşkan rayonlar turunda zordan etesi kile. Kamu arayağı yılğa basseyin. Aq yılğası kamga kuya. Bugün de Tataristan'ın 80% ekonomikası kamu arayağına urnaşkan. Rusya'da 14 aglomerasiya teması koyuldu. Biz kamu Volga aglomerasiyasına kirəbiz. Yani kiləşəkdə teritoriyalarının öz idarəsi şuşu yılğalar prinsibi boyunca salınған. Su energetikası her vattada kişi turmuşunda eng aktual problemlərin birisi bolğan. Şuna görə yer hem su tartımı bizning burungi ota-babalarımızdan kelar, hem o bik ko'p asarlarda şavuş tapgan Tatar xalqining. Bugungi kunda şunsini aytirga bo'lar. Biz kamu arayağındagi Tatar avullarının tarixini öyrənə başladık, hem ota-babalarımızın bu yerlərdə kim bulğanını biliriz. Bu yerlərdə kim yer xo'jasi bulğanını biliriz. Hem onların nechik turmuş qurganını biliriz. Men şəxsən özüm tarixini öyrəngan kişi olarak, tarix fənləri kandidatı olarak özümün tübəgin, özümün nəslinin tarixini yazar.
Һәм аның аркылы Камар ягы тарихын, район тарихын, татар милләте тарихын да күзаллый. Шуңа күрә бу конференцияның узуы Акбуй татар авыллары Сабантуй алдыннан. Табигый. Иң беренче без фикер йөртүчеләрне, тарихын белгәннәрне җыябыз. Анда бик күп үзешчәннәр һәм галимнәр, эшмәкәрләр һәм җәмәгатьчеләре тупланачак. Бүгенге көндә әйтергә кирәк, безнең бу модель, Актаныш моделе, башка елга буйларына урнашкан татар яшәгән төбәкләргә дә күчергә тиеш. Күпмедер күләмдә без аның киләчәген җыеннар формасында күрәбез. Ягъни экономик, социаль проблемаларны куя торган проект булып үсеп җитәргә тиеш. Бүгенге көндә безнең Болгар җыены бар, Татарстанда, Кырымда Бакчасарай җыены бар. Biz аны үзебез эшмәкәрләр җыеп уздырдык. Төмәндә Искер җыен 10 елдан артык хәрәкәт итә. Барда җыены сакланган Пермь ягында. Азнакайда Чатыртау җыены. Ягъни киләчәктә без үзебезнең бу хәрәкәтебезне социаль-экономик форматта да күрәбез һәм бу Акбуй татар авыллары Сабантуенда туриндустрия ярминкасы, сувенирный индустрия ярминкасы, хәләл индустрия ярминкасы һәм шушы елгасына куя торган чишмәләрнең чәй ярминкасында планлаштырабыз. Монда шәҗәрә бәйрәме өчен проектлар да булачак. Чөнки Актаныш ягы ул тарихка бик бай як. Һәм былтыргы Актаныш гармуннарында бу шәҗәрә проекты үзен беренче мәртәбә күрсәтте. Бүгенге көндә тормышны кору өчен тарих, җир су байлыгы һәм кеше капиталы төп этәргеч булып тора. Шулары булганда технологияларда, модернизацияларда һәм башка проектларда хәрәкәткә киләчәк. Кеше үзе булмаса, аның мәдәнияте һәм тарихы булмаса бу җирлектә, ул кешегә бер нәрсә дә кирәк түгел бу дөньяда. Ул битараф кеше. Шуңа күрә Акбуй татар авыллары Сабантуе ул үз нәселебезне, үз халкыбызны хәрәкәткә китерү проекты. Тарихи яктан да, мәдәни яктан да, экономик яктан да без әйтәбез, татар авылларын сакларга кирәк, сакларга кирәк, сакларга кирәк дибез. Әмма ләкин саклау өчен бу җирдә яшәүче кешенең кимендә милке булырга тиеш. Ә ул җирендә төп стратегик милек ул җир. Статистиканы карасак, пай җирләренең соңгы 17 елда 3,3% гына занлаштырылган, ягъни шәхсиләштерелгән. Әни шундый хәл соң. Нишләп халыкта милек юк? Закон барсында биргән хокук. Әмма ләкин 3,3. Кемдер әйтә, җирдә эшләргә теләмиләр. Бүген җирдә эшләргә теләүчеләр җир ала алмыйлар. Россиядә. Икенче ягы, иң зур үзгәреш перестройка Россиядә ул җир реформасы. Дөньяда ике генә ил калды бу реформага әле эләкмәгән. Берсе элекеге постсоветский пространство Россия дип әйтсәк, икенчесе Южная Африка, өлеш. Россиядә бүген кара туфракның черноземның 55% дөньядагы Россия территориясында. Көрәш булачак шуның өчен һәм су ресурслары өчен. Бүген татар халкына үзенең милли аңа аркылы, тарихы аркылы, җиргә булган мөнәсәбәте аркылы, шушы проектлар аркылы хәл итәргә кирәк. Бу күпмедер күләмдә аңлату эшләнә. Актаныш районында 72 авылдан сакланган. Бүген анда бернинди инвестор да кирмәгән. Бу район халкының җире, милке. Шуңа күрә мин яңа термин китердем. Актаныш моделе. Ничек итеп татар дөньясы үзенең җирен, милкен, авылларын саклау проектын формалаштыра ала.
Аның өчен bütün hukuk normalары, закон нормалары бар. Fikir кирәк. Иң катлаулысы фикер оештыру. Шуңа күрә мин ышанам, журналистлар бик матур итеп, төгәл итеп бу информацияны Ак буе татар авыллары алдыннан да, Ак буе татар авыллары барган көннәрдә дә, Ак буе татар авылларының Сабан туе узып, эстафета яңа төбәккә тапшырылганда да сез бу информацияны төгәл мәгълүмат итеп биреп барсыз дип ышанам. Рәхмәт. Һәм инде Сабан туеның программасы турында да сорасак була. Хәзер Ләйсә ханым. Рәхмәт, бик зур хәерле көн барыгызга да. Чыннан да инде без инде бик җаваплы чара алында тора безнең Актаныш районы. Ул инде башка еллардан аермалы буларак аның оештыру да үзенчәлекләр бар. Без инде аны 3 көн дип билгеләп үтәбез, чөнки безнең инде кунакларыбыз 14 көнлек безнең районга килә башлыйлар. Моның турында Альберт абый искәртеп үтте. 14 көнлек инде без кунакларны каршы алып, конференция программасы белән таныштырып, аларны инде үзебезнең татар гимназиябыз, бүләк лагерыбыз, шулай ук инде үзебезнең музейларыбыз белән таныштырып, үзебезнең район белән таныштырып, аннары соң инде аларны Агыйдел буенда ял иттереп, паром белән инде Агыйдел елгасы буйлап йөртеп инде алар белән инде кич тагын җыелып, конференция турында сөйләшеп инде һәм 15 көн инде без көне буена конференциягә багышларга дип планлаштырабыз. Һәм инде үзенчәлекле тагы шуның белән без инде күптән түгел май уртасында Казанда бит инде Актаныш көннәре үткәрдек, Актаныш театры көннәре. Алиаскар Камалда без үзебезнең 2 театрыбызны тәкъдим иттек. Һәм аның менә Нурихан Фаттахның тарихи романына нигезләнеп куелган Итил суы ака торыр спектакле инде безнең инде татар дөньясында шундый инде уңай фикер уятты һәм инде безне яңадан соң бик күп районнарда үзләренә чакырдылар. Әле без инде Штыгыз сәбәпле Биектау районына да гына булып кайталдык. Сабан туйлар үткәннән соң башка районнарда да барып бу спектакльне күрсәтү күздә тотыла. Менә инде без кунакларга, конференция кунакларына һәм инде 16 көнне безнең инде төп Сабан туйда катнаша торган кунакларны бер көн алдан чакырып, бу 14 районның вәкилләре турында сүз бара. Менә шушы Итил суы ака торыр спектаклендә тәкъдим итәрбез дип планлаштырабыз. Һәм инде 16 көнне 9да инде безнең кунакларны каршы алып Сабан туй чаралары башланып китә. Безнең инде улуг кына кунаклар көтелә. Татарстанның, Башкортстанның һәм Оренбург өлкәсенең зур кунаклары көтелә. Безнең инде бу зур кунаклар Аккуй Сабан туена су юлы белән без аларны Сабан туй мәйданына чакырачак. Бу су юлы белән алар бик матур итеп киләчәкләр. Һәм инде аларны иң беренче безнең Аккала каршы алачак. Аккала инде бу безнең Актаныш дигән аңлата. Безнең инде Аккуй Сабан туена әзерлек кыштан ук башланып китте дияргә кирәк. Без инде авылларда үткәннәрдән киләчәккә таба дигән фестиваль игълан иттек. Менә шушы фестивальдә безнең һәрбер авыл үзенең тарихын барлады. Гырыф-гадәтләрне, миллилекне, һәрбер авылдан чыккан күренекле кешеләрне барлады. Һәм инде бу һәрбер авылның үзендә булды. Яңадан без аны район үзәгендә май башында оештырдык. Һәм инде менә шушыны без килгән кунакларга Аккала дип аталган инде форматта тәкъдим итәсебез килә. Һәрбер авыл үзенең утары белән монда үзенең тарихы белән таныштырачак. Билгеле бит инде безнең Актаныш җирлегенә 6-7 гасырларда ук яшәеш булган дигән шундый безнең фаразлар бар бит инде. Һәм бик борынгы безнең авылларыбыз бүгенге көндә бар. Менә Байсар авылы, Ус авыллары безнең 1400 елларда ук анда инде безнең килеп урнашып яшәеш башланган. Менә шушыларны без чагылдырып, шулай ук инде менә Фәрит абый да әйтеп китте, шәҗәрәләрне, авылның тарихи картасын без монда тәкъдим итәчәкбез. Менә шушыннан соң инде безнең кунаклар шушы үзебезнең Актанышның авыллары белән танышканнан соң безнең Актаныш бренды булган каз, икмәк һәм чәй аланына алар инде аяк басачаклар. Бу шулай ук инде ярминкә формасында үзебезнең татар халкының милли гырыф-гадәтләрен чагылдырган, аннары соң барыбер Актаныш икмәге дигән безнең шундый лаеклы исемебез бар бит инде. Үзебезнең менә шушы горурланырдай, үзебезнең менә шушы
ничек дип әйтим инде, продукция дип әйтимме, үзебезнең тырыш халкыбызның инде хезмәт нәтиҗәләре белән инде без шушы утарларда таныштырып китәчәкбез кунакларны. Һәм яңадан соң инде без кунаклар белән үтәчәкбез Әлфия Павзалова һәм Минтимер Шәрипов Шәймиевның музейларына. Шулай ук бу музей көне буе эшләячәк. Шушы музей белән танышканнан соң инде безне зур утар көтә. Безне 14 район урнашкан зур утар көтәчәк. Нинди районнар соң дигәндә мен искә төшереп китәсе килә. Безнең инде Оренбург өлкәсенең Абдуллина районы, Башкортстанның Ярмәкәй, Бишбүләк, Бакалы, Шаран, Ютазы, Октябрьский районнары, һәм инде үзебезнең Татарстанның Ютазы, Баулы, Азнакай, Минзәлә, Мөслим районнары урнашкан. Менә шушы монда инде без үзебезнең район белән каршы алгач үзебезнең районны куймыйбыз. Менә шу 13 район каршы алачак. Безнең инде узган атнада бу районнарның вәкилләре белән очрашу булды. Актанышта без инде аларга Сабантуй программасы белән таныштырдык. Ничек була Сабантуй программасы һәм без нәрсәгә басым ясыйбыз. Менә миңа кадәр чыгыш ясаган иптәшләр дә әйтеп киттеләр, ни өчен бу Сабантуй тарих белән бәйле. Менә без аларга да тәкъдим иттек. Һәрбер район үзегезнең тарихыгызны ачып бирегез. Монда бит шулай ук аларның райондашлары да киләчәкләр бу Сабантуй дип. Әле шунда килеп, алар мәсәлән күреп китәчәкләр. Карале безнең район кашан урнашкан икән, нинди халыклар монда иң беренче килеп урнашкан, ничәнче елда, нинди үзләренә генә хас ниндидер һөнәрчелекләре булган мәсәлән. Менә шуларны алар инде ачып бирергә тиешләр. Менә шушы утарда без шушыңа басым ясаячакбыз. Яңадан соң инде без төп мәйдан Сабантуй мәйданына кирип китәбез. Монда инде төп Сабантуй бәйрәме безнең сәгать 10-да башланып китә. Аның инде беренче инде безнең инде барыбер Актаныш өлеше булачак. Инде без инде кунакларны каршы алып, хөрмәтле күрсәтәбез. Һәм төп басым инде безнең мәйданда булачак Акбуй районнарына. Безнең инде җитәкчелек шулай айтып куйды. Ингел Напович, без аларга хөрмәт күрсәтергә тиешбез. Алар мәйданга керәчәкләр, аларның һәрберсенең дә кыр батырлары, керәчәкләр һәрберсенең дә көрәш батырлары мәйданга керәчәк. Алар үзләренең киләмнәрен күтәрәчәкләр. Һәрбер җитәкче шулай ук безнең төп мәйданга чакырылачак. Аларга без алар белән сулык төзербез дип торабыз. Тарихи менә шундый моментлар булачак безнең. Дуслык сулыгы бит инде бу. Киләчәктә дә бер-беребез белән хезмәттәшлек итү турында, сәүдә итү турында, бер-беребез белән шушы миллилек буенча да, телне саклау буенча да шундый вакытларда инде бер-беребез белән әңгәмәдә булып сөйләшеп тору турында шундый сулык төзеләчәк. Һәм бәйрәм инде дәвам итәчәк инде үзебезнең милли татар уеннары белән, үзебезнең төрле милли безнең программа булачак инде, концерт программасы. Һәм менә бу концерт программасы вакытында да безнең Акбуй районнары безнең мәйдан үзәгендә булачак. Һәм тагын менә искәртеп үтәсе килә, без инде кайбер уеннарны шулай итеп оештырачакбыз, Акбуй районнары гына керәчәк. Мәсәлән, Актанышлармысында катнашмый, мәсәлән, 3 уенны карап киттек без. Менә иң көчле кешене билгеләү шушы 13 район арасында. Капчык киеп йөгерү һәм көянтә белән инде чиләк белән су ташу. Менә бу бит инде безнең капчык киеп йөгерү, шушы көянтә белән су ташулар Сабантуйның үзәгендә булган безнең инде шын милли уеннарыбыз бит инде. Менә аларны да инде мәҗбүрирәк рәвештә дим инде алар белән менә алдан сөйләшеп, только менә шушы безнең 13 районның командасын катнаштыру күздә тотыла. Калган безнең уеннарда көрәш, безнең иң төп бит инде милли спорт төрө көрәш. Көрәштә дә шулай ук менә алдан да сөйләшүләр булды. Бер нинди дә ограничение юк. Безнең нинди көрәшләрне алып киләләр, шушы инде үзләренең үлчәмнәренә туры килә икән, алар керәләр, катнашалар. Һәм төп җиңүче дә инде башка районнан була икән, бу тагы да безнең шушы буй Сабантуйын бер баскычка күтәрер иде. Үзебезнең менә Актанышлыкы түгел, мәсәлән, Башкортстанның бер районы или шулы Оренбургтан килгән көрәшче или Татарстанның бер районнан килгән көрәшче җиңү яулый икән, бу инде шул инде башка районнардан килгән вәкилләр өчен дә инде күңелдән ниндидер бер җылы шундый уй-хисләр калдырыр дип әйтәсе килә. Аннары соң менә ат чабышы буенча шулай ук сөйләшүләр булды. Без инде нукта куйдык дип әйтергә кирәк. Безнең саллы гына призлар куелды, акчалата, әлбәттә.
Bizning endi bu kunni Şollu Sabantuyda bulu sebepli, onda da gitmesinler diye bindi. Şunday sağlı prizlar koyduk, bizge köprek jıyılsınlar diye bindi. Summuları yaxşığına şuna endi. Bizning endi şuşu özübizning Kurşitira rayonlardan, bizge endi Başkırtistandan şulay büyük köp şıgalarını Sabantuyga, hem mine şuşu 13 rayon arasında da at çavuşuna endi biz kütüp kalabız alarının atların. Hem endi eytip gitirge kerek, bu yıl endi bine birinçilerden bulup, şulay Tatar atları yarışı da uzashaq. Bizning уже mine bugünkü günge zayıflar belgili Лениногорск rayonundan, Tuymazıdan, Zey rayonundan hem özübizning Aktanışның Tatar atları. Bu kichkinagina motor başlangıç bolsun edi, hem endi ol davamlı bolsun edip şanıp kalası kele, mine bu Tatar atların endi şuşu Sabantuyda çıgaru boyunca alarning şulay yarışlarını uzduru boyunca. Elbette endi Aktanışda iki tapkır Sabantuy ötmeydi. Bizning kichkinagina özübizning de bulup bulaşaq. Biz endi baribir özübizning qırbatırların, özübizning endi avul ko'jalig'inda ishlovchi, kunni tunga yolg'ab ishli turgan xizmat batırlarimizni da belgilab o'tarmiz degan shunday bizning shulay ulushimiz bo'lashaq. Ham menim tag'in eskartib aytasi kelaydi, mana Oqtanish modeli deylar bet endi biz shundan da hozirlanamiz. Biz konkurs e'lon etdik shulay har bir yillik hozirlandi, ham biz birinchi iyun kunni komissiya bilan уже qarab chiqdik, ham biz buni ko'rsatashak biz shu tut maydonda konkurs narsa deb atala, avulning milliy yuzi. Bu turli nominatsiyalardan turadi. Eng motor Tatar avuli urami belgilandi bizning. Eng motor Tatar uyi belgilandi. Eng milliy yurt qapqasi belgilandi rayonda. Eng bezakli teraza qo'shag'asi. Uy ishi eng nurli bo'lgan yurt belgilandi. Eng tuzuk shishma, eng tuzuk masjid. Mana shu nominatsiyalar bo'yicha yerliklarda komissiya ishlab biz belgilab qo'ydik. Ham bizning endi zo'r ekran ishlayacak. Shu ekranda biz qo'noqlarimizga ko'rsatashakmiz. Nishib bo'la ol Shin Tatar uyining ishi, urama. Biz mana hozir biz buni shulay taqdim etashakmiz. Ham endi bizning 8-9 kunni bit endi boshqa rayonlardan ayirmalı bo'laroq bizning ovullarda Sabantuylar o'ta. Biz bu avul Sabantuylarına da bu yıl boshqacharoq qaraymiz. Shulay oldin biz ularga konkurs tibida reglament berdik. Shin milliy Tatar Sabantuy nishik bo'larga tegish. Ham yerliklar buni saqlaymi. Biz shulay har bir javobli vakillar chiqib, o'zimizning ovullarda qatnashishaqmiz. Ham endi shin milliy Tatar Sabantuy o'tkazgan yerliklarni shulay shu 16 kunni zo'r maydonda bo'y Sabantuyda biz belgilab o'tashaqmiz. Benim kıskaça şu. Rahmet bek zo'r. So'rovlaringiz bo'lsa rahmetingiz kollegalar. Shahri Qozon. Aq yilg'asi Tatariston ham Boshqirdiston respublikalari Sho'rqaralik ülkesi aşağı o'tadi. Sabantuyni nechikdir shu mantiq bo'yicha shiralashib darajasiga bitindi. Hozir Boshqirdistonda bo'ldi, Tataristonda bo'ldi. Bu yil o'sha bu adabiyotda ham bo'lishaqmi? Ham ikkinchi so'rov Sabantuyda kurashda Botirxonasi birlashib. Akboy Tatar avullar turunda aytganda, hali Orenburg ülkesinde bulganı yok. Ama lakin kelesi yılda Tatarstan'ın 100 yıllığı bizim bir tane var bütün Resey Kulem Tatar avulları Sabantuy'u bu yıl Kamışı'da Samara ülkesinde olsa. Kelesi yılda Allah nasip etse Müslim rayonuna bu bütün Resey Kulem Sabantuy'un takşu. Hem şu ramplarda bütün Resey Kulem Sabantuy'un Müslim'de Kuyaşlı Ak Parkı teritoriyasında uzduru güzellana. Ama lakin sizin sorubik urunda men şahsen özüm kelesi yılga Akboy Tatar avulların Orenburg ülkesinde uzdurayım degan fikrde falan. Ama o fikirni yetakchilarga da yetkazishga tirishamiz. Rahmet davom so'rovlar. Men o'sha sizga aytaymi, sababi birinchi topqir endi boshqasida ko'rishim bo'lmadi. Qaysi istaklarida olma bitmadilarda, shuning uchun da problemalarda bo'ldi birinchi Sabantuyda. Ikkinchini Tataristonda ko'tarish uchun darajasi. Shuning uchun biz Orenburgga topshirgan teshik, lekin darajasini yuqori ko'tarib, Oqtanishqar ana 3-chi Sabantuyning darajasi ko'tarilacak. Başka regionlarda, Orenburg'a, Başkırstan'da yenilik olur. Başkırstan'da tashkillarda başka kişiler, onlar
biz endi Татарстан һәм Башкортстан безнең дуслык һәм договорлар шартлары күп китте. Ике җитәкчелек яхшы аңлыйлар, халык та хәзер менә күрәсез, әле күптән түгел мин менә белән Азнакай районы, Актаныш районнары һәм башка күрше районнарга барып кайттылар. Мәсәлән, мин Азнакайны белән Бакалада булдым, сезнеке Яркәйгә. Менә шундый нәрсәләр ул дөрес. Шуннан инде мин сезнең соравыгыздан тышка чыгып бер нәрсә кирәк. Мин менә тарих моментларын әйтәсем килә, чөнки менә Фәрит әфәнде әйтте, безнең беренчедән тарихны белү, икенчедән җир, су һәм кадрлар әзерләү. Ул бит тарих белән дә бәйле, чөнки менә Сабантуйның үткәрү әле без менә бу әле Оренбургта да булачак, тегендә дә аларда уже үсеп киләләр, аңлый башладылар. Менә без быел Җәлилнең туган көне үткәрәкәй Оренбургта бер конференциясы килеп чыкмады, ләкин 100 еллыкка Казанның Оргалыдан или Оренбургта bir зур мероприятие чара үткәрәчәкбез. Шунда уйлана. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк. Менә Ләйсән Куатовны әйтеп китте бер моментны, Москваны әйтеп калыйм. Атлар чабу һәм татар атлары. Фәрит әфәнде Нәбиуллин атларны тотучы, аларны үстерүче. Ул беренче Сабантуйдан килеп чыкмады, ләкин Азнакайда Төмәнеккә һәм Азнакайга бер ат бирде. Кулына. Хәзер инде быел ул планда бер яшь ат бирелгән. Чөнки менә ул аларның атларны районда сатып ала башладылар, кичкенәләрне. Мәсәлән, Илдар Сафин Сабадан bir татар атын сатып алды да үзе үстереп, һәм Төмәнәкнең Сабантуенда беренче тапкыр 4нче урын алды. Ул җиңел булмады, 10-20 ат кулланды. Хәзер менә ул атны күрдем, бик матур ат чынлыкта. Шундый нәрсәләр ул тарала традиция. Менә Сабантуйда татар атын күрү, татар башка нәрсә традиция. Мин элек сокланып карыйм, Төркменстанда яшәдем. Анда Карбыз бәйрәме, анда Кагыр бәйрәме, Ваклар бәйрәме аларда торый. Бездә татарда юк шикелле. Хәзер татарда да яңа традициялар күтәрелә. Хәзер мөмкин дисәгез вакыт булмады безнең. Бер-ике сүз тарих буенча Фәрит әфәнде монда күтәреп китте. Татар авылларының тарихын өйрәнү һәм башка. Менә бер яктан без әле күп кенә авылларны өйрәнеп бетмибез, китаплар чыгып бара. Ләкин авылларны өйрәнгәндә без bir нәрсәгә игътибар итәбез. Беренче чираттан табигать һәм мирас, тарихи мирас һәм мәдәни мирасны өйрәнергә. Менә без авылларны язганда 16нчы гасыр, 19нчы гасырдан башлыйбыз фасилатта. Ләкин иң борынгыда менә Актанышны әйткәндә, Ләйсән Куатовны да әйтеп китте, бик Актанышның җирендә борынгы мезолиттан таш гасырыннан кешеләр яшәгән. Анысы да бик кызык бит. Елга буенда кешеләр. Менә татар халкы, руслар һәм башка халыклар елга буена утырга тырыша. Башкортлар күбрәк күлгә. Әлдә шулай. Ну, Курган өлкәсендә мәсәлән башка җирләрдә, анда татарлар күл буенда утыра. Без татар халкы һәрвакыт елга буенда. Беренчедән, анда кош аучылык һәм балык тоту һәм башка нәрсә, мал тотуда җиңел. Анда үләннәр дә күп һәм башка. Икенчедән, менә һәрвакыт борынгыдан кешеләр бит урнашканнар. Шуның өчен менә без хәзер борынгы археология һәйкәлләрен өйрәнеп, аларны тарихка кертергә. Безнең күп авылларда торып калган кабер ташлары җимерелеп бара, аларны күтәреп кирәк кабер ташларын. Аларда язмалар, нәселләрнең исеме, дин әһелләре, бөек кешеләрнең ташта язылган исемнәре. Алар менә буларның Актанышта Мәчете дигән наратлы авылда мин әле аны 10нчы елда безнең ияле галимнәре, хәзер Башкортстаннан килгән кешеләр дә кызыксыналар. Анда борынгы урын ташлар булган султанлыкларның. Анда караганда 25тән артык таш. Ләкин ул иске йортлар, юкка чыккан авылларның урыннарын тәртипкә китереп, аларында туризм төркеменә кертергә кирәк. Шундый мәсьәләләрне. Безнең элекке архитектура һәйкәлләре сакланган. Безнең элекке сәнгать промышленность урыннары бар. Аларда менә мәсәлән Сарман районын алганда ул Мөслимдәгә керә, Актанышка да барып китә, Азнакайга да. Безнең бакыр рудникларының урыннары калган. Менә мәсәлән Сарман районында Полтавский сугышыннан соң Петр Первыйдан шу шведларны әсир пленнарын китереп, алар монда бакыр рудниклар ачкан. Шундый урыннарны карасак, аларда бик тарихи урын, бер яктан да туризм, тәрбияләү, тарих белән кызыксыну авыллар. Шуннан без әйтәбез, менә юкка чыккан авыллар, тарихи авыллар, аларны өйрәнергә кирәк. Ләкин бүген авылның без менә ничек үзгәрешләр, зур авыллар бар. Biz менә һәрвакыт әйтә, авылны саклау, тегне саклау дөрес түгел.
Tilni saqlау түгел, авылны саклау түгел, авылны алга алып бару һәм күтәрү, дәрәҗә итеп, мая итеп, зур-зур авылларны, мәсәлән, Баулы, Актаныш, шундай зур-зур шәһәрләр авылларны, Юлизен, Элизен, һәм башка Каргалы, Оренбургта, Курган өлкәсендә дә авыллар бар, Троицкий шәһәре ике тарихи. Аналарны күтәреп, үрнәк итеп күрсәтеп, без мая итеп, безгә хәзер җыелып безне стратегия турында сөйлибез, авылның стратегиясын. Безгә галимнәр, белгечләр, җәмәгать вәкилләре, дин әһелләре, төбәкчеләр, бизнесменнар, туроператорлар һәм башка һәм җирле һәм район хөкүмәтләре һәм зур хөкүмәтләрдән вәкилләр берләшеп, авылның стратегиясы булачак 100 ел, 50 елга алга карарга тиешбез. Шуның өчен безнең авылны саклау түгел, аны алга алып бару һәм авылның тормышын менә Сарман районында мин күрдем, бик күп авылларда инфраструктура бар, ләкин кешеләр әзәя. Шул кешеләр яшәргә тиеш авылда. Шуның өчен авылда яшәү мөмкинчелекләрне, инфраструктураларны шәһәр шикелле итеп куярга. Чтоб яшьләр килеп монда квартирасыз шәһәрләрдә яшәп йөрмәсеннәр, хәзер квартираны сатып алырга була инде акча булса. Ләкин авылда яшәү уңайлырак, менә Фәрит әйткәнчә, беренчедән җитәкчеләр һәм кеше белергә тиеш тарихны, үзенең шәҗәрәсен, җиде буынны һәм башка. Тарихны белгән җитәкче һәм кеше бу җирне яратып яшәячәк, беләчәк, бу хуҗа икәнен. Икенчедән бу җирне эшкәртү, анда буш ятмаска, сатмаска бу җирне. Һәм өченчесе су өчен, менә Ат елгасы, күлләр, аларның чистаны, пычракманы белергә кирәк. Һәрбер су өчен сугышта булачак. Менә карагыз, Идел буенда кем генә сатып алмый җирләрне. Мәскәүдән килеп алалар. Аны булмаска тиеш, Татарстанның кешеләре булырга тиеш. Һәм дүртенче яшьләрне һәм безнең милли потенциал кадрларны әзерләргә кирәк. Төрле юнәлештә. Авылларда да булырга тиеш. Библиотекада зур кешеләр эшләргә тиеш. Кандидатлар да, музейларда шул хәл. Аппаратта җитәкчеләрнең арасында, авылда хезмәт, кандидат, менә кайсы авылларны карыйсың, лесниклар бар, аларның арасында кандидат наук, сельхознаук һәм башкалар. Менә шундый нәрсәләр булса, безнең татар милләтенең булачагы бар. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы? Хөрмәтле коллегалар, әйе, Татар информ. Biz юкка чыккан татар авылларының тарихын өйрәнмәсәк, киләчәктә ничек сакланырга дигән сорауга җавап таба алмаячакбыз. Авыллар юкка чыгу тарихының төрле формалары бар. 17 ел, гражданнар сугышы, Беренче Бөтендөнья сугышы, Столыпинский реформалар, Икенче Бөтендөнья сугышы, индустриализация су астында калган авыллар. Һәм бүген көндә Россиядә соңгы 30 елда 40 мең авыл юкка чыкты. Татарстанда 49. Бу бит специаль программа төзүсәндә булай итеп җимереп булмый авыллар. Сәбәп нәрсәдә? Икенчедән, мин беләм шундый авылларны юкка чыккан һәм шәхесләрне, кешеләрне. Алар һәр елны бу авыллар янына су буена җыелып, бөтен нәсел-нәсләрне җыеп, дугалар кылып, җыеннарны уздырып, үзара элемтәләрне саклыйлар. Siz күз алдына китерегез бер мизгелгә, сезнең авылыгыз юкка чыккан. Зур фаҗига. Бик зур фаҗига. Ул әти-әни йорты төп нигез юкка чыкса да зур фаҗига. Монда целый бер космос, татар авылы юкка чыккан. Менә бу тарихны безгә беренче чиратта өйрәнергә кирәк. Аның сайты бар. Аның белән шөгыльләнүче кешеләр дә бар. Алар безнең шушы Кредитлар тарихны өйрәнүчеләр җәмгыяте әгъзалары да киләчәктә без уйлыйбыз, менә бу урыннарга булган авыллар урынына ниндидер знаклар кую, билгеләр, тамгалар куюда. Чөнки киләчәктә Татарстанда мин шундый фикер ятам, бер авылда юкка чыгарга тиеш түгел. Менә Актаныш районында ничек сакланган, менә шулай сакланырга тиеш. Ул әлбәттә хуҗадан, шәхестән, кем бу җир белән идарә итә, кем милли камал туплаган, шул шәхесләрдән тора. Шуңа күрә юкка чыккан татар авыллары проекты ул беренчеләрәктә саклану өчен. Инде статистик бертөкендәге монда юкка чыккан авылларны өйрәнүнең сәбәбе берничә. Беренчедән, без
bütün Tatar avulunun tarixini bilirge tiyişmiz, tam gözlerle. Her avulunun her kişinin pasportu şekilli, her avulunun pasportu bularak tiyiş. İsen Sağ avulunun da, yokka çıkkanında, yoluna tüzülgen avulunda her birisinin pasportu, niçe yıl geçeseler. Borunga avullarının koysuları yokka çıkkan. Bunu sırdır, biz yokka çıkkan avullarını öğreniyor, Feritman'da etkin efendim. Bizim avullar bir yokka çıkan başlayan İvan Grozny vaktinde oldu. Şundan. Bunda su basımı da buldu. Soğuşlarda buldu. Ukrupnение de eytemiz. Kimdir Çelinav'a gitti, kimdir Sibir'e gitti, kimdir Kamaz tüzüğü başlamına. Zor şehirlerin tüzüğünden Celil Pasoğlu'ydu mesela. Oktyabrskin tüzüğünde bütün yokka çıktı avullar. Buna Sarman avul rayonunda hem Oznaklar rayonunda. Buna Ferit Efendi eyte, znaklar koyarak ile. Koysa rayonuna bu işini alıp barlar. Buna min uzun bilemedi bu var işlegenmin. Biz çünkü konferans ülkerdi Oznaklar'da. Yokka çıkan avullar bu işe mahsus konferans ülkerdi. Hem mesela Celil yolunda bulunan avullarının bizim otaklı artistlerin şu yurtlar indi. Otak avullar. Bizim Azgar abi cılap söyleden turda. O maturity panda sobantıylar ülkeler hem halkında kilip koysuları daça tüzüler koysuları jir alıp yama yurt tüzüğü başlar gençler arasında. Şunun için bana ferit etti. Bizim Tatar'da Oktanış'ta şekilli de beteriz. Lakin Oktanış'ta da koysu Babadil boyunda avullar, Dirleşke hem başkalar yokka çıkanında Oktanış'ın yetekçileri hem kolukının gaybı yok. Bunda tüp devletinin bizim vaktinde 50. yıllarda su basıp, Kuygoşevski vazaktan yetiştiği tüzüğü hem başka problemleri var. Anamında Rezilavı'da vaktinde bir bu isimde yazıp çıkardı. Köyüne varıp bizim avulda da biz uğrunda ziyaretin şunda varıp her vakit görüp kaytarız deyip. Rahmet. Tağın sorular var mı? Bir kısa sorular. Sıraını bilgenler deydi. Şu bulmalı ekan. Soğantuy batırına nerse... Evet, Soğantuy başı. Bizning endi tüp bo'lak endi ol tekasiz bo'lmay bit endi teka bo'la. No bizning sonlig'ina suvi qaralgan. No bugun bizning suylashuvlar bora shulay yo'q zo'rroq yetakchilar biladi. Balkim mashina bo'lar deganda ne bor. No suylashuvlar bor. Men tega to'shni bo'ladi deb aytolmayman. No suylashuvlar bor. Endi mashina bo'lmagan ishroqda Botir o'zining tekasin hamenda qo'yilgan sonlig'ina sumisini olashadi. En zo'r bo'lak bu Sabantoyda qatnashuv. En zo'r bo'lak. Men Begrakda jurnalistlarda birga e'tibor etyapman edim. Shundan da bizning burungi Tatar otlari tuqumi bu yil dekabr oyida 12-yilda pasportizatsiya uzdi. Bu tuqum turida, bu ot turida biz как бренд kub tusdagi ot, то есть небесный куб. Шуңа күрә bu turda ko'proq yozarga, bu turda ko'proq fikr aytarga ham bu brendni olgan darga kerak bizga. Nakoshkadan Ferit Abdulin bir anglmasida aytgan edi, Tatarlarni taratirish uchun shunday ideya prezidentga berilgan. Shu ideyani jingishlarga, federatsiya samantlari bilan, Rossiya samantlari bilan shunday jingishlarga bo'lak etib, Tatarotni bo'lak etib Bek dürüst fikir Qamoshlıda Samara ülkəsinin 28-29 iyunda bütün Rossiya Tatar oğulları Sabantoy'da yaşar. Şunda birinci mərtəbə biz şu Tatar atları tuqumon qulunun tapşırıb, onu prologqa kiritib seremoniya bilan ham keləcəkdə bu otni, tuqumni Samara ülkəsində uçuşda başqa o'tmasin. Bugün söyləşular olub barabız. Allah bersə nasip olsa şulay olur deb o'ylayman. Kelasi yildan endi bu proyektni zo'r darajada, davlatiy darajada butun Tatariston rayonlarında da bulunadigan proyektga ishlar kerak. Ham bizning tag'i bir necha proyektimiz bor. Kelajakda Qozondan Bulg'orga sayohat Tatarotlari bo'yicha, Ipak yo'li bo'yicha sayohatlar, Ibn Fadlan yo'li bo'yicha sayohatlar, chunki bu bizning bek yangi brendoviy aybi. Şuna göre Federal Sabantoy'un da tatımı tamgası, tulpara. Siz bilseniz, tulpara. O, burungi Tatar mifologiyasidan kelaturgan aybirlar, burungi Türkiye mifologiyadan kelaturgan. Şuna göre ot simvoluna bek ihtibarlı bo'lsangiz degan tilayapmiz. Rahmat. Rahmat. Endi bir qisqa so'rov.
Minzili rayonu katnaşığı, konferansiyada katnaşıyorlar. Mesela Sabantoy'unda Tatarından Türk'ü bütün şehir katnaşıyor. Üstümenekte bulganda Maria'da kile Çuvaşı'da Zeladı. Bizim Sabantoy Asya boyunca karaganda o bir tadı Tatarlarına belemedi bir. Mişiler ülkesinde buldum. Kim yine bulmamalı. Çünkü bizim Rus birleştirilmedi. Tatar birleştirilmedi Rus kişisi. Minzili rayonundayken de bizim onda Yuri Arsençeviç Garnışov var. Kreşin ligiti, Fatma Tatar. Bu Kedirek digine oldu. Hazır mahsus partiyi nazdaravitelinin üzek tüzüdü. Bu bana hazır zorlayıp grant boyunca, hem başkan mesela boyunca işleyi, Göklar tüzümanda, lagerler işler, hazır alar bana bu aktanışta katnaşılar bana 7'sinde de buluyorlar konferansiyada. Hem 14'ün 5'inde de. İyi, alanın planı boyunca Minzele'de de şunda Sabantoy'un perspektifi ötkerliğe, hem anda da zorlayıp konferansiyada ötkerliğe, hem tarihi öğrenimler, aktanışlar bana Minzele budalar, kurşu yılgasının alanı ayırıp durar. Lakin psikologiyası boyunca aktanışlar olarak durarlar her vakit. Bana anda aktanışlar bulay işlerine, Müslüm'de bulay işlerine, bizde şulay işlerine gerekli. Çınar'dan da Minzele'nin problemler kur, Türk milleti bulsa. Lakin anda yollarda tüzüller kazımına, şu centerlarda, bu büyük motor ürünler çünkü çiftten gelgen kalıp da kazımına, Rus kişilerin kontroldalar. Ama da посетить Сабантуй. Мы там келегіз, можно посмотреть, это мы сам параграф, türlü milletler. Mesela Çile ülkesinden bir iki Rus kişiler bizde keleriz. Bu soruğa tügel cevap vereyim. Bizim federal Sabantoy başlanganda da bütün milletlerin şeyi başladı. Kuhnyaların kiyimleri bilen, bütün Rusya Tatarovlar Sabantoy'una jiganda da bütün milletlerin şeyi başladı. Hem Kuday'ın rahmeti atbuyuna da bütün milletlerde tartılar. Benim bana şunu iskertip eytesi ki, men aytdim bit, biz oldan mene Katnaşası rayonunun vekilleri bilen söyleştik, biz alarga ayttık. Siz ko'rsatdingiz o'zingizning utarda, siz narsa bilan yashaysiz, sizning xalqingizni ko'rsatdingiz dedik. Jigirlikda endi xalqlar yashaydi. Bular barsida hurlanagina, biz endi mana har bir jigirlik o'zining ko'p millatli endi xalqlar yashayishida hammalarning urf-odatlarini ko'rsatir deb ishonamiz. Otbo'yi Sabantoy'unda. Kurşu halkı, temri halkı. Rahmet ihtibarınız için. Yılgası, dostluk yılgası, birleştirme yılgası. Tatarını da, Başkırt'ını da, Rus'unu da, Çuvaş'ını da, Mari'ni de. Mana bizim çok türlü problemler bulganı tarihi. Biz alarını konferansiyada çişeriz, öğreniriz. Rahmet ihtibarınız için, matbuat konferansiyada kelganiniz için oңuшлар бар. Чакырып калам барыгызны да октанышка. 14 күнлүк